Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух дип индашам сезге мин Резида Саляхова. Хөрмәтле тамашачылар, сез Хызур ТВ телеканалын карыйсыз. Хәерле сәгатьтә. Без башлыйбыз. Бүген безнең тапшыруыбызның кунагы Россия Федерациясының атказанган фән эшлеклесе, профессор филология фәннәре докторы Хатип абый Миңнегулов. Ассаляму алейкум. Ассаляму алейкум. Бик шатмын сезне күрергә, хөрмәтле остазым, укытучым. Үзебезнең студиябездә күрүебезгә бик шатбыз. Шулай итеп, менә шушы сораудан башлыйк әле, Хатип абый. Сезнең исемегез гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә вәгәшче дигәнне аңлата икән. Минемчә, исемегез җисемгә туры килгән. Аның инде җисемгә туры килүен килмәү мин әйтә алмыйм, аны башкалар әйтә. Менә мин әйтәм, сезнең лекцияларыгызны тыңлаган кеше булам. Шулай да менә вагашчы аның бер мәгънәсе бар әле, теге оратор дип тә шушыннан инде, кәтип дип тә, хәзер миңа бер ни бар, менә Ирнес Рахимуллин бар. Университетта хор җитәкчесе инде ул хәзер шунда теге озак еллар, ул заманда опера балет театрында ни ул хармистр булып эшләгән. Шул чыраган саен әле моннан берничә көн элек кенә чырады. Эй, Хатип әфәнде, сезнең ди тавышыгызны әрәм иткәнсез сез ди. Сезнең бит бер дигән тавыш ди. Моны ну мин әйтәм студентларга да кирәк бит ди. Менә шундый ничектер тавышта минем бераз бар булгай, буыннан килә. Ул сезгә җырчы булырга кирәк булган. Аның җырчысыннан кийин юк инде. Аннан менә нигә мәрхүм Илхам ага ни бар, Шакиров бар бит инде. Ну аның белән якын аралашма, ул миңа Хатибулла дип йөртәр. Ул дагы менә тавыш битте, сезнең бик әйбәт битте. Нишләп бу тавышны эшкәртмәдегез дип шундый әйбер булган. Ну инде аның теге җырмы, башкасы мин җырлый белмим. Инде мин җырлый башласам, менә Рәмди апагыз мин өйдә шыңшып йөрим. Ул болай ди инде, Хатип син теләсәң нәрсә эшлә, әмма җырлама гына инсин дип шуны беләсез. Аннан менә тавыш дигәннән бер нәселдән бардыр инде ул. Минем бабай була, Миңнегул бабай. Хәзер аның тавыш бик көчле була. Менә сөйлиләр инде сабан туена халык җыела, хәзер шуннан я булмаса җыен. Анда инде Миңнегул абзыйның, Миңнегул бабайның, Миңнегулның бөтен тавышы тирәемгә күрше авылларга Пидәр дигән авыл 2 чакрым, Ирне дигән авыл төндә 3 чакрым, бөтен шул тирәемгә ишетелеп тора. Ну аның көчле була, миңа да бер үрүш чыккандыр инде булган. Чыккан, чыккан, һич шиксез шулай. Хатип абый, сез бит инде совет чоры баласы. Ул вакытта динебезнең ни хәлдә булганын барыбыз да беләбез. Ләкин сезнең тормышыгызда дин аерым бер урын алып тора. Элегелектән шулай булган кичкенәдән, мин бүреләр белән очрашканда да әбием өйрәткән догаларны укыдым дигәнегез бар. Китабыгызда да шундый сүзләр бар. Менә шул турыда сөйләшик әле. Менә совет чоры ул ни бит инде, чыннан да дингә тиге тискәре, рәсми рәвештә тискәре мөнәсәбәт булды. Теге язмаларда да инде. Ләкин ул халыкның тиге канына сиңгән ул. Безнең тиге әби бабалар, аннан тыш безнең рухи байлыгыбыз әдәбият белән сиңгән. Шуңа күрә, мәсәлән, мин инде теге дингә бик бирелмәсәм дә, мин бер кашанда шушыннан инде дин әһелләрен, динне, ислам динен инде шушындый тәнкыйтьләргә, аны мыскыллау юлына басмадым. Һәм аннан тыш безгә менә шушыннан бит әле ул вакытларда керде инде, әле догалар өйрәтү бар ие. Әби өйрәтәдер, әнкә өйрәтәдер, алар бит азмы күпме мәдрәсәдән узган шушыннан, мәдрәсә тәрбиясен алганнар. Һәм шушыннан инде безгә әби, мәсәлән, ятлатадыр ие. Я хабибы фәлән, я фәлән фәлән, инде бу талгандан соң инде кай вакыт ди шаяртып та әйтәдер. Менә авылдагы бүтән кешенең исемен әйтеп чыксаң да була инде. Менә ул ягыннан шуңа күрә минем кирип калган ул. Кирип калган ди ачылырга, менә ниләргә бәлкем мөмкинлек булмагандыр. Мин менә бераздан 90-нчы ел, 80-нче, 90-нчы елларны алар хакында язып та чыктым. Шушыннан теге тормышта ислам диненең ролен ул инде безнең менә яшәешебезгә сиңгән, каныбызга сиңгән, һәм ул безнең әхлакта булган, ул безнең теге яшәү кодексында булган. Менә шушындый рәвештә инде дингә минем мөнәсәбәтем ул нидән түгел, чыннан да бүреләргә чыраган вакытта алда бер бүре, артта бер бүре. Хәзер моннан бит инде ул теге булай сөйләү генә, мин дә ул вакытта үсмер малай. Һәм чыннан да шушына инде үзем белгән, әби өйрәткән догаларны әйттем, укыдым, мин әйтәм хәзер шуннан. Тик кенә басып торасыз инде селкенмичә? Менә күңелем тулып китте әле аннан, шушыннан барам инде хәзер шуннан. Теге бүреләр инде кызгандылар булса кирәк, алай гел зыян итмәделәр миңа. Менә шушы. Аллаһ Тәгалә саклап калган сезне шул. Саклады, саклады, шөкер. Рәхмәт. Хатип абый, тормышыгызда булган бар нәрсәне, бөтен хәлләрне дә рәхмәт белән кабул итәсезме?
Мин кабул итәм. Чөнки ул яхшымы, яман минем тормышым ул. Яхшымы, яманмы ул безнең менә яшәешебезнең. Шуңа күрә хәзер аны бит инде теге югарыдан торып аны гаепләргә мөмкин башка инде. Ләкин аны барлыгы белән менә шундый кабул итәр. Шулай булган. Аннан теге гыйбрәт алырга. Менә шушыны карап, шундый күренешләргә инде алга таба шушыны эшләмәскә. Кирәк, монсын инде хәзер бу булай түгел булайрак эшләргә. Әтегене тәнкыйтьләүдән аннан инде хәер юк. Мин шушылайрак карыйм. Чыннан да менә узган ул тарих безнең гомеребез, ул тарихыбыз, яшәешебез, Ходай Тәгалә шушылай язган. Инде без аны теге булдыра алган кадәр ул юнәлештә барганбыз. Мин менә шундый мөнәсәбәтем, бәлкем ялгыша торганымдыр. Димәк, һәрбер сынаудан, һәр авырлыктан сабак алырга кирәк. Менә сабак, гыйбрәт дигән. Менә мин шушында әйтәм. Һәммә әйберне теге менә шундый анализ үңнән инде шунда уздырга кирәк аны. Шуннан соң инде син ничегрәк менә алга таба хәрәкәт үзеңә бәйле. Аннан соң сезнең тагын дин һәм милләт кешенең ике канаты дигән фикерегез бар. Бу фикергә сез бераз гомер үткәч кенә килдегезме? Юк, мин аңа электән дә килгән идем. Ну, аны бит әйтергә ярамый иде ул өлешләрне. Мин аңа менә чөнки теге әдәбиятны өйрәнгән вакытта, тарихны өйрәнгән вакытта, безгә бит инде менә ислам дине ул элегелектән кергән. Бездә менә бер әйбер бар. Менә 922 елны Болгарда хәзер шуны рәсми рәвештә ислам дине кабул итә. Ул зур күләмдә билләп үтелә. Ләкин моны инде менә мин моның белән бик килешеп итмәс идем. Чөнки рәсми рәвештә кабул ителгәндә дә Хәзәр дәүләте 737-нче елны кабул ителә. Ә Хәзәр дәүләтенең төп халкы безнең борынгы бабаларыбыз. Ул Идел буенда. Аннан тыш хәзер монда билгеле ислам дине туган вакытта ук инде шушы гасырда ук безнең бу без яшәгән көнчыгыш Европа өлешенә ислам илем керә бара. Ул әкренләп менә урнаша бара. Хәзер шушыннан инде безнең яшәешебезне теге биләп ала. Һәм тагын шунысы бар. Бездә бит менә әгәр дә карасаң, татар тарихында, төрки татар тарихында бездә менә ислам дин мәҗбүри кертмәгәннәр. Ул теге ирекле рәвештә һәм тагын шунысы, менә кудрәтле Алтын Урда дәүләтләре бар. Алтын Урда дәүләте нигездә анда не инде безнең ислам дине, ләкин анда христиан динен, яһуди динен, аннан башкаларны теге аларны шунда изәрлемәгәннәр. Аларга мөмкинлек бирелгән. Бу хәзер аңа кадәр яшәгән Хәзәр дәүләтендә дә булган. Мәсәлән, Ибн Хаукал дигән гарәп сәяхәтчесе Итил шәһәренә килә. Хәзәр башкаласы, мин де шак каттым бирдә ди менә ислам мөселманнар үзләренең гыйбадәтханәсе, христианнарның үзләренеке, яһудиләр үзләренеке, алар бик бату яшиләр. Шушыннан һәм менә димәк безнең теге яшәешкә ислам ул сиңгән. Аннан тыш хәзер ислам дине бит әле ул куру нигенә вагыз генә түгел. Аның артында теге бай гарәп, фарсы әдәбияты, бераздан теге рухи байлыгы тора. Алар хәзер безгә кергән, фәне кергән, аның теге мәдәнияте кергән, һәм безнең каныбызга сиңгән, безнең телебезгә сиңгән. Һәм шуңа күрә менә ислам дине ул безне бер яктан чыннан да мин аңа һич шушыннан нигә образы сөйрәтмә түгел. Татарның яшәешендә, аны теге авыр елларда да шушында милләт буларак яшәешендә ислам искитке зур роль уйнаган. Тагын менә бер мисал. Октябрь инкыйлабыннан соң инде динне тәнкыйтьләү китте, диннән теге баш тарту китте, һәм шушыннан безнең миллилек тәген шушында җимерелә башлады. Һәм безнең менә ниләргә катнаш никахлар, я булмаса хәзер телен белмәү, башкалар киң колач алды. Дин барда, дин кичле булган вакытта безнең менә шундый милли якларда сакланган. Һәм монда менә чын мәгънәсендә безнең ислам дине белән бергә, дин белән бергә, милли ягыбызда бергә барырга тиеш. Бу тарих тарафына расланган, ул дәлилләнгән, һич теге бәхәскә ала торган әйбер түгел. Ә менә бүгенге көндә дин бит инде тыелмый, ирекле рәвештә динебез хәтта шактый гына үсеп китте дияргә мөмкин яшьләр арасында да. Ләкин телне белүчеләр Менә ул якта мин карап торам. Менә ниләрдән чыннан да ул бераз менә совет чорында тик узак карак китте ул. Анда безнең теге пионер тәрбиясе алган, теге шәһәр тәрбиясе алган, теге урысқа иәреп шушыннан менә ул буын. Аның бит хәзер әти, әниләр, менә бабалар да шушындай. Инде чыннан да менә нигрәк дөрес әйтелә ул.
Һәм менә тел ягыннан мин үлем әкренеп менә шушы безнең дин ягы көчәя икән, хәзер шуннан милли якта көчәячәк. Һәм инде милли як белән бергә дин ягы да. Һәм менә инде мин шушындый хуплап торам. Безнең дин әһелләребез ул теге мөфтияттә дә шушыннан инде вагазларны үзебезнең телдә укуга, аннан тыш инде хәзер мәсҗид мәдрәсәләрдә балаларны яшьтән үк телебезгә өйрәтүгә, теге әдәбиятка, аның теге элеккеге тарихына өйрәтүгә мин моңа хуплыйм. Һәм менә әкренләп мин үлем бу инде үзенең инде җимешләрен бирерди. Ни өчен тарихны белү зарур? Тарихны белү ул менә үз халкының тарихын белү ул. Шунсыз син үз милләтеңнең, халкыңның ни улы кызы була алмыйсың. Галим дигәч тә сезнең беренче уегыз нинди була? Галим дигәч тә беренче уен менә моңа җавап бирә алмыйм мин. Чөнки галим дигәч тә ул кызык диге гылым иясе инде ул әлбәттә универсал була алмый. Билгеле бер тармакта инде ул нисбәтле рәвештә анда тупланган хәзинәләрне белергә тиеш. Бөтенесен белеп булмый. Мәсәлән, син инде ни икән тарихчы икәнсең, я булмаса фәлсәфәче, бөтенесен белеп булмый. Ә нисбәтле рәвештә шушларны инде син беләсең икән, һәм аннан тыш галим кешенең тагын бер як бар, фикерләргә тиеш ул. Менә фактлар бар, башкалар, вакыйгалар, шушларга анализ ясарга тиеш. Һәм шушыннан инде үзенең нәтиҗәсен, тиңдә әзер җавапны түгел, үзенең менә мөстәкыйль фикерләп үзенең нәтиҗәләрен чыгарга тиеш. Туган телен белмәгән кеше? Туган телен белмәгән кеше, мин менә һәр бер халык үзенең телен белергә тиеш дип саныйм. Чуваш үзенекен белсен, мари үзенекен, һәр бер телдә бит байлык тупланган. Һәм инде менә тормышта теге яки бу сәбәп аркасында инде өйрәнелми калган икән. Бу начар күренеш. Инде аларын тәмам гаепләргә дә ярамый. Әгәр дә кеше үзенең, мәсәлән, туган телен белмәүне кимчелеге дип саный икән, бу зур алга таба, не, алга таба китеш булып тора. Алга таба. Һәм шуңа күрә менә мин үлемдә һәр бер адәми, нормаль адәми зат үзенең туган телен белергә тиеш. Туган тел аркылы рухы белән әби бабаларына, аларның теге рухи мираска якыная. Шул менә шуннан инде ул үзенең алга таба карашларын билгели. Дөньяга туган тел аркылы карый. Мәсәлән, мин мондайрак әйтәләр галимнәр. Менә бер телне урыс телен белгән кеше дөньяга бер төрлерәк, чуашныкы икенчерәк, аннан теге чукчаныкы өченчерәк. Шуннан да менә тел белән ничек телдәге менә шундый мисал сүзләр аркылы бит дөнья төрленән төрле. Ул тагын да матурая, туллана. Сезнең эшегезгә күчсәк, Хатиба бабай, сез татар әдәбияты һәм аның шәрык классикасы белән бәйләнешен аеруча яратып өйрәнәсез, шулай бит. Ни өчен нәкъ менә шушы юнәлеш? Бу юнәлешеннән дә менә мин инде нидә университетта укыган вакытта мин хәзерге әдәбият белән шөгыльләнәләр идем. Мин 59-нчы елны университетка укырга кердем, мин инде эшләп килдем, 3 ел соңга калып килдем, мин заводта, колхозда эшләгән кеше. Бу вакытта мин хәзерге әдәбият буенча мәкаләләр язадыр идем, хәтта әле мине анда кайберәүләр безнең Белинский дип тә атап йөртәләр иде. Шактый җыелышларда. Шуннан инде мин хәзер нигә районга киттем, анда 3 ел ярым мәктәп директоры, аннан соң теге аппаратта мәгариф системасында эшләдем. Аннан кайткач мин инде хәзер нигә аспирантурага керергә түгел. Аспирантура укысаң, сиңа ике балам бар. Әр ике балан торгызырга ни кирәк? Әгәр дә әсен булышка керәсең икән, сиңа инде бүлмә бирәбез. Тулай тарафтан кызыл позициядан инде. Шуннан менә мин инде эшли башладым. Әсен үземдә башымда бер әйбер калмаган. Һәм миңа шушыннан инде тәкъдим ителде теге борынгы һәм урта гасыр әдәбият укытырга. Хатип Усман, булай аның бер фикере бар иде. Менә әдәшен әдәбиятчы булырга телисең икән, теге борынгыдан башлага кирәк. Һәм дөрес эшләгән, һәм аннан тыш миңа бирде инде ул хәзер шушыннан миңа бирделәр алтын урда чорында Сәйф сараен тормышам иҗа. Мин бөтенләй ишеткәнем дә юк яны. Менә шуннан кереп китилде инде.
Аннан бит хәзер шушы. Менә минем эшчәнлектә алтын урда шуры. Ул мөһим урыны алып тора. Һәм чыннан да менә алтын урданың тарихын, аның әдәбиятын мин инде мактанып әйтмиш шактый гына беләм. Минем язганнарым да алар хакында күп кенә. Һәм бу чорда безнең менә ни рухи тормышыбыз, әдәбиятыбыз зур, фәнебез зур үсеш ала. Зур үсеш ала. Һәм менә шушыннан инде мин кирип киттем теге Сәйф сарайга мөнәсәбәттә шәрық әдәбияты, шәрық дигәндә бит инде гарәп әдәбияты, фарсы әдәбияты. Хәзер алар бит инде ислам шырында гарәп дөньясы ул дөньяның иң алдынгы цивилизация үзәге. Һәм 9-нчы гасырда буларга фарсылар, иранлылар килеп кушыла. Анда хәзер тек рудәкиләр, аннан төшниләр, Сагди, Фирдәүс хаямнар, Фирдәүсиләр, Сагди, Низами һәм башкалар. Һәм менә булар инде теге бездә бит кайбак шушындый да әйтелә. Менә дөнья әдәбияты дигәндә Шекспир, анда Сервантес, аннан башкалар. Ә дөнья әдәбиятын менә шундый камил күз алдына китерсәң, урта гасырларда иң үскән әдәбият гарәп фарс әдәбияты. Менә шушы безнең әби бабаларыбыз теге бер диндә булу аркасында. Аннан гарәп фарс телләрен өйрәнгәннәр, оригиналда укыганнар, андагы әйберләрен тәрҗемә иткәндә үзләренең рухи казанышлары, рухи хәзинәләре итеп алганнар. Һәм менә бу зур әйбер. Безнең әби бабаларыбыз хәзер шушыннан менә дөньяның ул вакытта цивилизация үзәге булган мөселман көнчыгышының хәзинәләре белән инде алар таныш булган. Алар читтә яшәмәй, үзләштереп алган. Һәм алар менә шушы нык үскән культураны, мәдәниятне үзләштерү дәрәҗәсенә күтәрелгәннәр. Әгәр дә син әзер түгел икән, син инде аларны кабул итә алмыйсың. Мәсәлән, операны теге күнекмәгән икән опера тыңларга, син аны менә барып керәсең икән, ул аңлашылмый. Аның өчен хәзерлек кирәк. Ә монда да шуның шикелле, моны үзләштерик, аларның инде хәзерлек булган. Һәм менә шуңа күрә дә мин аңладым, безнең халкыбызның, тик рухи халкыбызның үзе дә, аның әдәбияты да, аның теге рухи байлыгы да шәрық дөньясы белән бәйле. Әлбәттә, теге электән дә килгән ул Кытай, Хиндстан ягыннан да. Һәм шушыннан менә мин инде ул гарәп фарсы әдәбиятларын, бераздан төрки әдәбиятларын ныклап үзләштергә инде мәҗбүр булдым. Ныклап, ну, ни дәрәҗә булгандыр. Һәм минем менә докторлык диссертациясе инде нәкъ шушы шәрық классик сән татар әдәбияты. Бу инде бик әйбәт дип кабул ителде ул. Мин аны 91-нче елда доктор диссертация итеп яклаган идем. Һәм аннан китабы чыкты, тулландырылган 93-нче ел рус телендә Восточный татарский литература, Восточная классика, вопросы взаимосвязи поэтики. Һәм аңа 95-нче елны фән һәм техника өлкәсендә Татарстан дәүләт премиясе бирелде. Мин моны теге зур горурлык, бу минем генә хезмәт түгел. Димәк, безнең теге элегелектә менә совет чорында кире кагылган шәрық белән бәйләнешләребезне реабилитациялау, кире кайтару. Аны теге иҗтимак җәмәгатьчелек фикеренә җиткерү. Һәм монда әлбәттә хәтерлим, монда эксперт комиссиясында Мирза Исмагыйлович Махмутов булган. Шуны нигә премиерга биргән. Һәм ул инде миңа шырап, бик менә шушында әйбәт эшләгәнсең, шушында кирәкле әйбер эшләп. Мирза Исмагыйлович Махмутов инде ул гарәп телләрен, аның әдәбиятын тирәнтен белә торган кеше. Өстәвенә дә инглиз телләрендә. Менә шушы премия минем горурлыгым дидегез, тагын бер горурлыгыз менә күкрәгегездә ялтырый бүгенге көндә бу нинди медаль әйтегез әле? Бу медальне булай. Минем медальләр бар алар. Медальләрне инде хәзер шушыннан нигә? Бу минем 80 еллыкка моны бөтен дөнья татар конгрессы рәисе Ринат Зиннуровичендә Закиров тапшырды. 20-нчендә университет актлар залында кичә булган иде. Бу нигә бөтен дөнья конгрессын милләткә хезмәт итү буенча. Һәм чыннан да менә мин инде гомеремдә төрле урыннарда эшләсәм дә, минем асыл максатым үземнең халкыма ни дәрәҗәдә файда китерә алам. Ни дәрәҗәдә хәзер менә шуңа минем өлешем керә. Һәм менә шуңа күрә мин моны тактым әле. Хәзер инде кайберәүләр инде балачага кебектәг медаль тагып йөри дип, ләкин монда килгәндә тактым мин аны. Чөнки мин ни ул, горурлык. Шулай, шулай. Сезне үтеп киткән юбилеегыз белән, 80 яшьлек юбилеегыз белән, Фатыйма бәй, Аллаһ Тәгалә сезне сәламәтлектән, күңел тынычлыгыннан аермасын. Рәмзия апа белән тигезлектә яшәгез. Амин. Рәхмәт. Әйдәгез менә хезмәтләрегезне дә карап үтик. Монда инде билгеле бай мирасының берничәсе генә килгән, берничә китап кына. Бүгенге көндә инде ничә китабыгыз дөнья күрде? Һәм ничә телдә иң мөһиме? Бүгенге көндә китаплар, хезмәтләр минем шул бик төгәл санаганым юк инде. Бөтен публикациялар 1500-нан артык тора инде. 1680-ге, 1580-ге кадәр санаганым бар инде. Алар төрле телләрдә.
Аларның хәзер шундый күбрәк татар телендә, рус телендә, төрек телендә, инглиз телендә, аннан соң теге казах телләрендә, хәтта әле былтыр менә нигә баргач, Пекинга баргач, Пекинда декабр аенда зур конференцияда булдым. Анда әле бер өлеш минем докладны Кытай телендә дә бастырганнар иде. Менә китаплар, ә инде аларның иләре шул публикация, ә инде китап рәвешендә килгәннәре шул 60-тан артык алар. Һәм булар инде менә төрле характерда, мин монда бер үлешне алып килдем, соңгы 5 елда гына да минем бер 10-дан дистәдән артык китап чыкты. Булар да нәрсәләрнә бер тармак мин әйттем шушы татар әдәбиятының буеннан буена килә. Аның тәү урта гасырлары, аннан соң борынгы төрки чоры, Казан ханлыгы чоры 19-нчы йөз, 20-нчы йөз башы, совет чоры буенча да минем язганнарым бар, жақтыңна әйберләр инде, менә шул бара. Аннан икенчедән хәзер хезмәтләрдә менә татар әдәбиятының бәйләнеше диге шәрк дөньясы белән. Иң беренче рәттә гарәп фарсылар белән, төрекләр белән һәм соңгы вакытта менә мин инде төрки әдәбиятлар бирәк тә казах әдәбияты башкалар белән бәйләнеше. Һәм аннан әмнә узган ел мин нидә булдым. Дүшәмбегә чакырганнар элегрәк бераз туктап торган идем. Таҗик, ягъни фарс әдәбиятлар белән теге фарс әдәбиятын бер өлеше таҗиклар шулар белән бәйләнешләр. Аннан хәзер беразда менә татар әдәбияты бүген үзенең кысаларында гына үсми, башка әдәбиятлар белән багышланышта була. Һәм шушыларны менә уйлый башлагач теге ниләрдән безнең әдәбиятыбызның теге тамырлары еракларга барып таша, антик дөньяга барып таша. Менә шушы мөнәсәбәттән эзләнә торгач барып чыктым дигән мин. Хәзер шуннан антик Грецияга һәм монда менә шушы борынгы теге Гомерлар, анда Софокллар, анда башкалар, хәзер шушыннан Платоннар, һәм аннан инде тагын бераздан бара Рим әдәбияты. Рим әдәбияты. Һәм булар бит менә үз чиратында ниләр, менә бу антик Греция, Рим әдәбиятлар ала шәрк дөньясыннан да шактый алганнар. Хиндстаннардан, башкалардан алганнар, гарәп дөньясыннан. Һәм менә булар инде яңа баскычка күтәреп кире менә шундый кабат биргәннәр. Менә безгә күп кенә казанышлар буларның антик дөньяның гарәпләр фарсыла аркылы килеп керә. Һәм аннан шундый рус әдәбияты белән дә бәйләнешләр бар. Менә бу ягыннан. Аннан тыш тагын нәрсә дә менә әйтергә нигә? Китаплар арасында миңа дәреслекләрем кыйммәт. Мин менә 9-нчы сыйныф өчен, 5-нчы сыйныфлар өчен язган идем. 9-нчы сыйныф өчен 90-нчы елларны без мәрхүм минем шушындай хезмәттәшем Шәйхелислам Садетдинов белән нигә дәреслек язды. Ул гимназиялар 9-нчы сыйныф өчен, анда инде урта гасыр өлеше тулысы белән минеке, аннан 19-нчы Шәйхелислам Садетдинов һәм аерым өлешләренә мин кердем. Ул миңа бик кыйммәтле. Аның теге дәреслеге һәм аның хрестоматиясе. Аннан тыш миңа менә урыс мәктәпләрендәге татар балалар өчен 10-нчы сыйныф өчен дәреслек, анда 60-нчы мәктәп укытучысы минем элеккеге студенткам Назия Гыймадиева белән дәреслек яздык 10-нчы сыйныф өчен. Анда теге 20-нчы йөз башына кадәр тулысынча минеке 20-нчы йөз башында аерым авторлар, аның бер үшін Назия ханым язды. Менә ул үзенә күрә дәреслек хрестоматик. Алар 4-5 мәртәбә чыктылар. Болар миңа кадерле, чөнки боларны мин теге бу гадәти аннан-моннан язып алынган әйберләр түгел, менә урысның бер сүзе бар, выстрадынный дигән әйбер. Менә шушыннан ул теге күңелдә кайнатылган, чыккан әйтергә, менә без бит инде мәктәптә вакытларның элеккеге чорларын юнәп белмәдек. Хәзер мин әйтәм, безнең кебек шушындай бер яклы булмасыннар, надан калмасыннар. Һәм менә шушыларны яңа буынга җиткергә тырыштык. Һәм ул инде бик популярлык казанды, әлбәттә башта авыр дигәннәр иде, аннан кабул иттеләр. Һәм инде менә безнең күп кенә кешеләр шушылар аркылы безнең әдәбиятыбызны яхшы белә. Һәм анда тагын биргән вакытта без инде омтылдык тарих белән бәйләнештә. Әдәбият тарихын тарих белән бәйләнештә, халкының тарихы белән бәйләнештә өйрәтергә кирәк. Кызганыч менә соңгы вакытта яңа стандартларга күчкәч, ул дәреслекләрнең теге кайберләрен инде аларның бира үзгәртеп тә азапланалар. Мине инде теге аларны төзергә кабат чакырганнар, мин бармадым, рәхмәт, чөнки теге үзем төзегән әйберләрне үз кулларым белән җимрәсем килмәде мине. Менә дәреслекләр. Аннан башка менә дәреслекләрдән әдәбиятым бар. Менә катнаштым әле мин кайбер уртак ниләр, проектларга. Берничә ел элек мин хезмәттәшлек иттем Астана шәһәрендәге Халыкара Төрки Академия. Анда заманда бик зур галим тюрколог Шакир Ибраев мина элек тә белә идем. Алар инде нигә хәзер шунда уртак проектлар.
мин нигә монда шушы анда еш барга туры килде инде. Мәсәлән, менә этап развития төрк татарский литератур алар белән хезмәттәшлек рәвешендә бу анда да чыкты. Аннан тыш хәзер аларга менә нигә идея государствен төрк татарский литературы 7-16 веку. Бу бик яңа, чөнки дәүләтчелек безнең бабаларыбызда элек-электән булган. Безнең халыкны тик дәүләт тоткан. Менә без инде үзебез дәүләтчелекне югалтсак та, халыкта менә үзенең мөстәкыйль дәүләтен булырга омтылыш ишендә яшрик. Менә шушылар. Инде аннан тыш хәзер менә моннан 1-2 ел элек язырга туры килде история мировой тюркологии. Монда инде хәзер миңа язырга кушканнар иде. Нигә? Шунда Казанский татарский тюркологический школа. Мин аны яздым, ул коллектив монография рәвешендә чыкты. Монда инде катнашты Төркия галимнәре, Мәскәү галимнәре, аннан Көнбатыш Европадан, нидән дә катнаштылар анда. Монда ул үч телдә чыкты, рус телендә чыкты, аннан инде казах телендә һәм аннан менә инглиз телендә. Монда зур бер бүлеге минем тарафтан язылган. Бу нидән? Һәм аннан башка китаплар бар инде, ниләреннән. Булай мин чыгарып мәкаләләрне башкаларын чыгарып торам. Искиткеч зур мирас. Рәхмәт, Хатиба бай. Менә шушы фәнни хезмәтләр, фәнни эшләр белән шөгыльләнгәндә иң зур ачыш, үзегезне гаҗәпләндергән ачыш нинди ачыш булды? Минем ачыш менә булар белән шөгыльләнгән әле минем бер тармагы калды бит әле. Менә нидә, мин моны минем аны минем эшчәнлек турында алып барганда күпләрнең шик күләгәдә калдыра, ләкин минем өчен бик тә мөһим ул. Мин 90-нчы елны 3 айда мине Финляндияга гыйлми командировка җибәрделәр. Анда мин Хельсинки, Тампера, Турку шәһәрендә үзебезнең милләттәшләребез белән, аннан шунда анда галимнәр белән очраштым, мине монда Казаннан түгел, Мәскәүдә министрлар кебе. Һәм шул вакытта мин аларның менә китапханәләренә кердем. Теге чит илләрдә бит безнең менә бер өлеш китаплар тыелган. Монда. Аннан шинде безнең иммиграция киткән әдипләребез, каләм әһелләребез язганнар алар. Һәм булар арасында Хаяз Исхакый, аннан шинде Хәсән Хәмидулла, Хөсәен Габдур, Сания Гыффәт һәм башкалар Келәүле илдән булар язганнар. Һәм ана чит илләрдә газета журналлар чыгарганнар. Мәсәлән, Яңа милли ел 1928-30 Берлинда чыга. Аннан шинде Яңа япон мөхбире Токиода чыга. Аннан тыш башка журналлар. Мин шушыларга кирип чумдым. Бу минем өчен бер дөнья булды. Хәзер аннан ки Хельсинки университетының теге шарк бүлегенә кирәм. Тизелеп торалар Исхакый китапларда, аннан соң дәүләт эшенең теге Татарстан тарихы хакында башкалар инде Казан журналлары. Мин иртән киләм кич хәзер. Хәзер шунда ни тәм инде. Алар белән шөгыльләнәм. Мине мауыктырып алды бу. Һәм шушыннан инде мин менә Гаяз Исхакыйның һаҗирлектәге иҗаты буенча беренчә минем китабым бар. Аның теге айрым текстларын ислам мәмләкәтләрендә дигән чыгардым әле мин аны. Аннан публицистик мәкаләләрем менә шул. Аннан Сания Гыффәтнең теге тормыш күзгесе, аннан шигырьләрен чыгардым. Беренчә китабым бар. Бу менә минем өчен ачыш булды. Бу мин шаппаттым кара мин әйтәм безнең халык читтә булса да хәзер инде тик ятмый. Һәм алар инде менә 20-нче йөз башында безнең милли рух булган. Совет чорында милли рухны төрлечә сүндергәннәр, алар дәвам итә. Менә 90-нчы елларда бездә милли күтәрелеш булды. Һәм менә шу милли күтәрелешнең тиз арада шундый киң теге күтәрелеш алуында менә бу Исхакыйларның иммиграциядагы мөһаҗирлектәге безнең татарларның шушыннан язганнар да зур роль уйнады. Менә бу минем өчен ачыш булды. Аннан соң икенче мин башладым инде. Менә өйрәнгән саен, кара мин әйтәм, безнең тарихыбыз зур икән бит. Бигрәк тә мин Алтын Урда тарихы, Алтын Урдан кудрәтле дәүләт булу, ул вакытта татар теленең теге зур бер контент Евразияда шундый кулланылуы, һәм ул чордагы әдәбият, анда фәнни фикер, менә минем шуның шул ни булды. Ничек дип әйтергә, ачыш дип әйтергә. Аннан соң тагын менә авыр елларда да үзенең дәүләтчелеген югалткач, 17-18 гасырларда, бу нигә алында торабыз теге, нәрсә дип әйтергә. Инкыраз алдында торабыз. Бу шул тек геноцид сәясәте татарга карата, юкка чыгару бара. Ләкин шушы вакытта да безнең әби бабаларыбыз зур югалтулар бәрәбәренә булса да үзләрен милли асырларын саклап калганнар. Үзләре китаптан балаларын айырмаганнар, китап белән бергә яшәгәннәр. Һәм монда нәрсәгә алар минем өчен менә шундый кыен шартларда алар ислам дине.
ислам дине аларга бер тирәк булган. Таяныч, чөнки татарны башка яклаучы юк. Һәм менә халкыбыз шушы диндә үзенең бер рухи тирәк тапкан. Менә бу минем өчен зур ачык булды. Рәхмәт, Хатип абый. Менә тел мәсьәләсенә күчсәк, борынгы тел белән бүгенге телне чагыштырганда аермасы бик зурмы? Аерма бар. Монда хәзер безнең булай дип әйтәләр бит. Менә Кулгали язган, инде ул аңлаусыз телдә язган. Я булмаса Мөхәммәт Яр язган. Я инде 19-нчы йөздә Шәмсетдин Зәки аңлаус. Алар үз җырының халкы аңлаушы телдә язганнар. Алар бит бер вакытта үзенең телен дә белгән. Гарәп фарсы теле укучысы шундый булган. Ә хәзер безнең тормышыбызда бит инде хәзер шушыннан телне юнәп белү юк. Хәзер шуңа менә кайва шул тел белән язарга кушалар безгә, ләкин ул телдә язсак без бетәбез. Ә бит менә безнең телебез шул тикле әдәби язма тел искиткеч бай. Гаҗәп, менә мин чагыштырып карыйм, азмы күпме кайбер башка телләрендә инде бераз белгән чагыштырып карыйм. Шул тикле безнең телебез. Төрттереп ала торган да бар, киноясы да бар аның, башкасы да бар инде. Һәм менә шушы хәзинәнең әле без нигә бер 10%-ын да файдалана алмый торган. Менә бу хәзинә ничек тел хәзинәсе ничек җиткерергә, балаларга, яшь буынга, киң гавамга, һәм аннан тагын бер як бар, менә балаларга җиткерү җиңелрәк тә, инде безнең менә шу совет чорында өлгергән ата-аналарга, менә булар авыр. Менә укытучылар кайвакыт әйтәләр, урыслар белән кайвакыт урыс ата-аналар белән җиңелрәк үзебезнең шушы шәһәрдә үскән, я булмаса маңкортлашкан ата-аналар белән эшләү искиткеч кыен дип. Ну, алар шул тәрбияне алган инде. Шулай. Кызганыч. Тик шулай да без якты киләчәккә өмет белән яшибез. Юк, мин ни бар, минем алай ничек дип әйтергә, теге әлбәттә бик оптимист булып китәргә, реаль карарга кирәк. Минем өметем бар, теге әйтәләр бит. Бардыр хәсрәт күргәннәрең, түзәрсең әле йөрәк. Шуңа күрә безне халыкты күпне күргән, күпне кичергән, күпме югалтулар. Мин үдем теге алда яктылык бар. Өметне үзәргә ярамый. Һәм безгә менә шундый үзебезнең теге мөстәкыйллегебезне булдырырга. Аннан тыш хәзер менә ни өчен Россиядә менә яшәгәнбез икән, Россия демократик шартлар була икән, татарга да милли яктан җиңелрәк була. Демократик шартлар. Һәр бер милләткә менә үзенең теге телендә сөйләшергә, милли мәгариф, әгәр дә менә мин шунда әйтер идем, милли мәгариф булмаса, без алтын китаплар чыгарсак та, безнең балаларыбыз милли тәрбия аламый. Ул вакытта әгәр дә укый яза белмей, аны аңламый икән, аңа театрында менә бик әйбәт итеп спектакльләрдә уйныйсың үзең, Резидә, башкалар мен карап торам. Аннан тыш хәзер безнең артистлар, инде башкалар да, хәзер газеталар чыга. Булар инде милли мәгариф булмаганда булар берсе кирәк булмаячак. Шулай шул. Хатип абый, Таҗетдин юл чыгу шәхсенә күчик әле. Белүемчә ул сезгә бик ерак кына булса да туган тиешле кеше икән, шулай бит әтиегезнең бер туганының хатыны Таҗетдин юл чыгуның оныгы. Менә шушы шәхескә, шушы шәхси кызыксыну итәрәме сезне өйрәнергә аны? Шәхси булай. Мин Таҗетдин Ялчыгыл нидә бит инде ул 1763, аннан соң инде аны менә 68, 1838 елларны яшәгән, аннан инде үзе дә язган, мине Дамир Гарифулли аныклап өйрәнгән, минем яшьтәш Сарманда яшәүче инде, теге чыгарсым каршы алырганың авторы. Ул инде бер документ тапканда архив, анда 1763 дип сорау алганда шундый куелган. Мин инде башта кушыргамы дигәнем, әмма менә нидә аның улы язган нидә инде, әтисенә багышлап. Әти минем 70 яшьтә үлде, вафат булды. Димәк, малае бит инде әтисенең исә дә кайсы елда туганын белә. Шуңа күрә менә мин теге әле 763, 762 даты куйганлый башлаем. Хәзер инде 1768 дип рәхәтләнеп, шанып әйтә алам. Менә шушыннан. Аннан Таҗетдин Ялчыгында ишеткән бар ие, болай үстән генә караган бар инде ниләреннән ныклап кергән юк ие. Бер елны мин Зәйгә кайттым, минем авыл хәзерге вакытта заманда ул нидә булган, Сарманда булган, Әлмәттә булган, хәзер Зәйдә инде ул. Шунда Аксар авылында, нигә анда Аксар авылыннан бер укытуга кайткач, анда сүз булды, менә Таҗетдин Ялчыгыл фәлән-фәлән дип, әле нидә ул вакытта кем ие? Рәшит Сәйд Ишхәмәдиев. Нинеке, хакимият башлыгы, аннан шәһәргә, Чаллыга күчте ул, аның ярдәмсе рәис
Мәккәлендә шундый бу әйберләрне иштыра торган. Анда бераз сүз булда мин ихтибар итмәдем. Хәзер монда укытучылар курсында мин бит ел саен дигән идән укытучы бер мөкәтәр институтында эшләдем. Укытучылар җыела Татарстаннан башка урыннардан. Шунда Аксарда мин нигә бер апа укытучы Нурдидә апама унтып та җан менә узган ел вафат булган инде. Менә ди хатип туган сез инде безнең якташ ди шушы рисәлә газияне хәзерге телгә күчереп бирә алмасызмы? Күчерәм. Хәл аның бер китабы бар инде юкагына. Теге онытканмын. Хәл бер заман алган ин бу 500 битлек китап. 400-дә. Беренче мәртәбә 1847-дә чыккан Петербургта, аннан соң 1850-дә Казанда чыккан, аннан соң инде шу 40 мәртәбәләп чыккан бу киң тараган күп тиражлар. Мин кирешкәне менә вагъда әйткәч теге зәйский характер дип инде Батулланы кына туркиле. Шуннан шумдым мин моңа. Шул тикленеләр, ти катлаулы гыйбарәләр барандай, кызык җирдә бар. Хәзер анда гарәпча, фарсычасы. Мин шул тикленегә күп кем керде. Әле анда кемчелекләр бар. Шуннан хәзер моннан ибарендә Мирас шуннан баш мөхәррире Әхмәт Сахап ул күп әйберләрне бастырды. Ансын менә аңа кай вакыттан китәүчеләр бар, ләкин аның вакытында журналда бик күп диге мираска калгыш әйберләр чыкты. Шуңа күрә рәхмәт. Рәхмәтле. Фатих Айбуланы бер чыгарып бар иде. Шуннан 90-нчы елларны бу тиге мираста чыкты. Аннан соң хәзер моны битен бер нәрсәдер бер китап рәвешенә китергә кирәк. Вәлиулла хәзрәт чырады. Вәлиулла вафат, ойып та китте. Менә ди сезнең ди нигә ди Фатих ага ниләре чыкканы хәзер шуннан аны ди нишләтергә мин әйтәм белмим инде китап рәвешендә. Безгә китерегез. Иманга бирдем һәм китап итеп чыгарды. Аннан шул нигездә менә Хызурда 14-нче елны чыкты. Ну анда миңа тәй карамаган опечаткалар киткән инде. Миңа тәй карап чыгарга өлгер алмадым. Менә шушылай кирип киттем. Һәм аннан ялчыгыл бит инде ул нәрсә әйтергә. Ул шактый зур фигура. Хәзер аны төрле тармакларда эшләгән. Аннан соң инде гомерен төрле җирләрдә, ул Төркиядә дә яшәгән, Истанбулда да, аннан соң Астраханда яшәп алган. Аннан соң инде нигә Мамадышта тиге әтисе үлгәннән соң Сын тирәсендә, аннан хәзерге Түбән Кама, Зәй төбәкләрендә, анда ти Каенна авылында Кызыл Чапчак, һәм гомеренең инде 25-нче елдан 38-нче елга кадәр Мәлим авылында. Бу авыл, югары Мәлим авылы минем туган авылы Апачтан 6 километр гына. Һәм шуннан инде болай мин аны нигә ул авылга еш йөридерем. Аның менә ние нәселеннән Галимә апа минем әтинең абыйсы Салихҗан шул Галимә апага өйләнә. Аның оныгы. Оныгы Галимә апа. Шуңа миңа инде теге барып җитмәгән, ләкин бераз ялганып та. Шуңа минем инде ул әйтәләр инде ул апачка да килеп киткән. Менә шушының белән дә бәйле дип. Аннан Таҗтин ялчыгын нәселе шактый бай кешеләр биргән, ниләр интеге билгеле затлар, мәсәлән Диләр апа Зөбәйрова бар, бик әйбәт журналист. Аның инде теге повестьлары Кушыянкы шаһитен беләм әле минем башка әйбәт журналист иде. Аннан соң аның нәселеннән теге хәрби эшлекләр дә бар, министр булган кешеләр, башкалар бар. Менә шулай итеп кирип киттем. Һәм шунысын да әйтим, зәйлләр менә нинендә Таҗтин ялчылыгыны зурлыйлар. Таҗтин ялчылыгы кулары, мин менә анда барырга тырышайм булдыра алган кадәр. Аннан соң анда теге Именле баш авылында җирләнгән инде. Аннан Зәйдә үзендә ниләре бар, мәчете бар. Менә шулай итеп кирип киттем. Именле баш минем нимдә эшчәнлегем бер өлеше ул. Бер өлеше генә. Рәхмәт Фатих бабай, әйдәгез без даими сәхифәбезгә тукталыйк, аннан соң сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Хөрмәтле тамашачылар, бүген даими сәхифәбезнең темасы Ислам хиҗри календаре. Ислам хиҗри календаре. Исламда ел исәбе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Мәккәдән Мәдинәгә күченү вакытыннан башлап алып барыла. Бу күченү хиҗрат дип атала. Шуңа күрә мусульманнарның ел исәбе турында сүз барганда, хиҗри ел исәбе буенча дип әйтәләр. Без дөньяви календар буенча 21-нче гасырда, ә хиҗри ел исәбе белән 15-нче йөздә яшибез. Ай календарендә 29 яки 30 гына көн. Яңа айның башлануын күктәге айны күзәтеп билгеләргә мөмкин. Ислам әдәбиятында айлар яки еллар турында сүз барганда, ай календары күздә тотыла.
Исәп-хисаплар өчен бу бик тә мөһим. Ай календарендә 12 ай бар. Гадәттә мусульманнарга кайсы ай баруын белү, ел дәвамында айрыша игелекле чараларны үткәреп җибәрмәү максатыннан, билгеле бер айда нинди дә булса күркәм гамәл яки гыйбадәтне башкару өчен кирәк. Айлар күп булса да, беренче чиратта мусульманга Рамазан, Зөлхиҗҗа һәм Мөхәррәм кебек айларга игътибар итәргә кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Без дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта профессор Хатиба бай Миңнегулов. Хатиба бай, сезнең нәселегезгә күз салсак, руханилар, мурзалар нәселеннән икәнсез. Сез моны балачактан белеп үстегезме, әллә инде үсә төшкәч ачылдымы шушы мәгълүматлар өйрәнә торгач? Мин аның бик ул якта менә шактый гына менә 1000 ел кайбер әйберләр ачыклаганым бар. Менә үземнең туган авылны, нәселне менә шул өлкәгә, минем кимчелегем ул. Дигәндә, ныклап махсус кызыксынган архивларга кирип кызыксынганым юк. Шуннан да менә нигә инде мурзалар дигәннә ул әби сүзе ул. Әби менә катлы, ул 100 яшьтә үлде, Әлмәт шәһәрендә җирләнгән инде ул үзе чыгыш буенча теге атаклы Искәлмәт якларыннан ул нидән Сарман ягындагы руханилар. Оның әйтәдер елдешінде, «Эй, олым, сіз бит крестьян, тегі қалқысшы баласы түгіл бит инде, мінә сізнің нелерігіз, әби бабалар, бабаларығыз, тегі Қазан қанлығында болған, аннан Мамадыр шағына кеткенлер, онда көпмедір яшәгәш, аннан сың қазіргі түбән сөбелек деп сөйледірі, аннан бұтирелерге келген деп. Мінә шындай мұрза деп, ол шушы мен документан текшірген кіш түгіл, бұл аның қабәрі ғына. Әйінді руханилары болған, қазір ол нәсілден, чөнки менә шушы әбинең әле мин беләм, аның туғаны да мулла булып торған. Мин бер 60-шы Түркияға мин соңрак йөри башладым. Түркияға шушы 95-нче елны 94-тән аннан соң күп бардым инде мин анда. Бер башлагач, Түркия әдәбиятлар тарихи язуда катнаштым мин анда. Шул 33 томда чыкты мин анда татар әдәбият буенча җитәкче идем. Хәзер шуннан анда күп белде. Шунда барганда мин бер мәкаләме дә әйткән идем. Язган шундый исем биргән идем. Исламбулны мин дә күрдем дип. Менә шушы әби минем Фатима әби, Фатима абыста инде ул, аның 25 ел күзе сукыр булды инде гомернең ахырында. Хәзер шушыннан дисмене тарта, шушыла әйтеп инде ул әйтә. Исламбулны бер күрсәм үкенмәс идем үлсәм дә. Улан еш кабатлыйлар. Хәзер димәк бу Исламбул. Моннан мин кызыксынган идем, аның бабалары ничектер инде ниге хаҗларга йөргәннәр. Исламбуллар аркылы, менә шушылар аркылы мин инде ниләрне беләдерим. Аны Дамир Гарифуллинның да менә шәйәрәне мин ул кайбер әйберләрне әйткәне бар. Шуннан да ти руханилар шак дигә нәселегездә рухани кешеләр булган дип. Әмма минем әти дә, әни дә инде алар шын калкучы булып шушына яшәгәннәр. Әти минем нидән 44-нче сугышта вафат була. Усынчы елларны ул нидә, теге трактор, тракторист, комбайнер булып эшләй. Әнкәй инде бераз мәдрәсәдә укый да, аннан ныклап укымый, ләкин әнкәй минем бик ни зиһенне инде ул. Андый кешене күргәнем юк. Ул шул тикле тота беләдер инде ул. Мин бер язган идем инде, әнкәй менә минем өчен, безнең өчен әнкәй президент та, прокурор да, бөтенесе дә булды. Аннан теге әнкәйгә менә бер нидә мине каршы әйткәнен белмим. Әнигезгә, биләрегезгә карап, хатыныгызга карап, хатын, менә хатын-кызга карата соклану, таң калу бармы хаманда? Хатын-кызга мин булай, бердә менә әнкәй тәрбиясендә үстем. Менә ул, үтеге хатын-кызга шундый ихтирамы, мөнәсәбәт. Әбиләр хәзер, әтине әти тәрбиясен күргән кеше түгел мин. Аннан соң менә безнең гаиләдә инде мин абый бар инде минем. Абый Исәнсау Севастополдә яши ул. Ул бер 30 ел ярак теге капитандальное плавание диләр бит инде. Шунда эшләде инде ул. Хәзерге вакытта Севастополдә югары мореходный училищеда укта. Шушыннан. Аннан минем апа бар. Менә аннан сиңлекәш бар. Менә өйдә без ике хатны, әнкәй, аннан соң алар. Менә хатын-кызга мөнәсәбәт инде ул шушыннан.
Мин шуңа күрә менә туганнарым, әнкәй аркылы, әбиләр аркылы, үземнең тәге сиңелләр, апалар аркылы хатын-кызга мөнәсәбәтем минем ихтирам мөнәсәбәт. Мин шаярып әйтергә мөмкин, ләкин бер дә аларын рәнҗетерлек шушындай тупас итеп әйтергә тырышканым юк. Ну кайбак чыккандыр инде, ну үзем аңлы рәвештә түгел. Шуңа күрә хатын-кызларга мин мөнәсәбәтем бик тә әйбәт. Аннан соң булай бит, менә безнең хатын-кызның ролен дә аңлау. Хатын-кызның теге элегелектән нәселне дәвам итүче, аннан шинде теге милләтне дәвам итүче, аңа тәрбия бирүче. Без менә шушы ягын хатын-кызны күтәрмибез дә. Без аны менә фәлән ул диген иранны директор булган, фәлән булган шул ягын күтәрәм. Ә бит хатын-кызга Ходай Тәгалә биргән иң беренче менә шундый ана булу өчен, балаларын тәрбияләү өчен, нәселне дәвам иттерү менә шушы ягын безгә зурларга кирәк. Зурларга менә шушы җитми безгә. Рәмзия апа турында да сөйләшик. Ну, Рәмзия апагынны булай. Ничек дип? Мин без инде лекциядә хәтерлибез. Мин язганда бар инде. Мин теге бәлекә мин ничек дип әйтергә? Табигатым буенча мин бәлекәйдә кызларга гышкым чып йөрер идем. Икенче класслар алып теге үзләре күрәм, үзләре карамасалар да, ну, аннан инде төрле ниләр, иншарашулар, башкалар булгалады. Ну, Рәмзия апагынны хәзер нигә? Бер елны шул каникулга мин нигә кайтканнан соң студент якта 62 елны микән. Бу бер кунак кызы кайткан диләр. Казахстаннан, Караганда, хәзер шуннан клубка инде чыккач, шуннан без танышып киттек. Моның апасы шушы безнең якта тора инде булар. Минем хатын Рәмзия апагыз ул чыгышы буенча нидә Имән авылыннан, Сарма районының Яңа Имән авылыннан. Аннан шунда анда укый да, аның әтисе сугышта үлә. Аннан соң инде әнисен моның кулга алалар. Әнисе сугыш вакытында бригадир була да, искет яндыралар дигәннән. Моны теге политик төсмир биреп инде иң катыга Карлакка җибәрәмне Аяз Гыйлашлар утырган теге Караганда ниенә җибәрәләр. Бу инде әбисендә кала, аннан соң инде моны диттумга бирәләр. Хусал калган хәзерге нидә ул, менә шушы нидә Әлмәт районы заманда Мирсәямир үзен Миңнекамалын шул авылда торып яза. Менә шунда диттумнан, аннан соң әти әнисе кайтканнан соң төрмәдән чыкканнан соң инде хәзер булар бераз яшиләр чалды да, аннан соң инде Владикав нидә Карагандага кайталар. Хәзер аннан инде кире тегендә тормыш начар булгач, Владикавказга алар белән төрмәдә утырган ни була. Бу әтинең, нинең, минем әбинең инде шушы икенче ире, Семипалат татары Тәүфик минем нигә Рәмзия апагызны үги әтисе инде ул. Семипалат, ой, оста иде ул гармуннарда уйнарга ул ниләр. Заманында Семи каласында теге Гали Абануларны уйнаган кеше, Хәлинне, ул теге ни, Мухтар Ауизов белән таныш булган. Менә шуннан ала бераз нигә инде шу Владикавказда, Аджаникизда торгач, аны Рәмзия апагыз 8-не бетергәч, 9-не бетергәч нигә китә? Путевка белән Казахстанга, Актюбинскига, инде әй белән бабай кире Караганда кайталар, аннан соң 1-2 елны урта мәктәп бетергәч, Рәмзия апагыз нигә кайта? Карагандага институтны шунда бетерә, Изматны. Менә шуннан студент вакытта кайткач танышкан идек. Рәмзия апагыз заманында бик витны инде шушыннан. Теге заманда Карагандының була бит мис теге мис Казани дигән. Ул шундый теге бик витны шундый күренекле ни булган, ләкин казахларга чыкмаган. Миңа татар кисте кирәк. Татар кисте. Менә шул 64-нче елны ни тормышны курып җибәрде ген мине теге университетны бетергән Сарма районына җибәргәннәр. Шуннан бирле менә 50 ничә ел була инде. 50 фәлән ел 64-тән бирле. Әйе. 64 булгач 55. Әйе, 55 ел. 55 елга мен инде шаярып әйтәм, менә 55 ел торган өчен мен әйтәм, миңа инде шундый түзеп һәйкәл куярлык. Ә синең теге бер ел синең белән тору, бер үзе бер 3 елга тора дип инде бер үзе үртәшәбез кайва. Аннан сезнең шаяртып әйтә торган сүзегез бар, хатының үзеңнән акыллырак булмасын икән ул дип. Ул кайчан чыккан шаяр. Рәмзия фагыз алай не инде ул. Менә үзе физматны бетергән, аны эшләгән, строй студентский отряд белән дә җитәкче. Ул электрында белә, штукатурында белә. Аннан соң хәзер машинкада баса, Рисәләй газетен шул басып бирде, башкалар алмый. Чөнки тиген мине почерк начар. Идек бүтүн исен белә ул. Астара аннан планетарийдә нидә тиге экскурсовод булып та эшләгән. Шуңа әйткән нием бар, ана тигүн дә тиге. Шуннан мен әйтәм, менә инде хатыны бик күп белгәч әйбәт түгел икән дип. Уен исен бергә. Әйе, аңлашылды. Безнең лекциялардан да истә инде сез телефоныгыз шалтыраса, шубыртыгыз Рәмзия апага шалтырата дип бик тирән ихтирам белән, хөрмәт белән Рәмзия апага шуңа күрә инде тигезлектә яшәгез, Фатыйма абый. Һәм Рәмзия апага сәлам бездән. Рәхмәт, рәхмәт.
Студентларга укытууга күчик. Менә үзегез яраткан теманы, үзегезне кызыксындырган, үзегезнең күңелләрегезне җилгеткән теманы студентларга бирү, аларда да кызыксыну уяту кыенмы бүгенге сәгатьтә? Ул булай, бер ягы бар аның. Менә университетта мин хәзер 50 фәлән 60-нчы елдан бирле эшлим. Син студент алынашыгасың, кәндек сезгә син ул өлкәдә азмы күп бу үзең фәнни тикшерү алып барырга тиеш. Мәсәлән, мин борынгы уртага сыр әдәбиятны укытам икән, минем хезмәтләрем бар. 19 бар икән, аның буенча бар. Аннан соң инде әдәбият теориясен бераз укыткан кеше, аннан соң теге ни әдәби бәйләнешләр, минем азмы күп бу әхлакый нигез бирә уягыннан. Аннан икенчедә мин студентларга бер нием барын сөйләгән вакытта кагаз тотарга ярамый. Минем күрмә, менә бер студент та мине хәтерләми торгандыр. Мин бер кашанда кагаз тотып диген сөйләм. Кешенең күзенә карап сөйләргә кирәк. Күзенә карап. Аннан тыш хәзер шушы белгән әйбереңне үзеңнең инде теге каршына күзенә карап сөйләргә кирәк. Күзенә карап. Һәм аннан менә мин хаманда шушы инде безнең студентларыбызның, менә безнең әдәбиятыбызны, тарихыбызны, рухи байлыгыбызны белсеннәр. Азмы күпме аларда менә күңелләрендә милли рух кузгалсын. Аннан соң аларга теге әхлакый тәрбия бирелсен, инсаны дини тәрбия бирелсен, шушылай дип. Менә үзеңдә шушылай теләк булгач инде азмы күпме мин уйлыйм, алай максатка ирешкәнемдер. Ну, һәр вакытта да аны бөтен студент. Аннан тагын минем бер як бар инде. Менә миндә укыган кеше, минем дәрестә теге студент йөрмәү минем өчен ул проблема юк иде. Дәрескә минем студентлар һәр вакыт килә иде, хәтта әле башка курслардан, башка теге факультетлардан да килеп утыручылар бар иде. Чөнки сезне авызыгызга карап тыңлап утыра идек, Хатип абый, бик кызык сезнең лекциялар алышыннан да. Кытыплар, сәйф сарайлар белән таныштырган кеше сез бит инде. Гашыйк иткән кеше. Рәхмәт сезгә шуның өчен, барысы өчен. Аннан менә нидән, тагын бер як бар. Менә ниның элеккеге әдәбиятына, хәзерге әдәбиятына да. Менә мин теге дәрдемәндләрне, аннан тыш инде ниләрне, җәлилләрендә мин шак яратам. Тагын менә минем даирәдә булды. Даирә хәзер иҗат кешеләре. Монда төрле язганнар бар. Менә булар арасында мин Рәдиф Хаташыны инде. Без аның белән ул 2 ел укыганнан соң безгә университетка килеп кушылды. Бер бүлмәдә тордык без аның белән шуннан бирле менә без аралашып көненә 3-4 сөйләшмиз калган юк. Менә Рәдиф шул тикле әйбәт шагыйр бит инде. Аның туюмы менә шушына үзе бик шагыйр буларак әдәбиятны бик яхшы белә. Һәм аның аркылы менә миннеләрнең башкорт әдәбиятын, Уфада яшәүче безнең башка шагыйрьләрнең иҗатларын белүгә иште. Мин шуңа күрә рәхмәтле. Ул минем 80 еллыкта булай иде инде. Менә шәрык әдәбиятларын өйрәнүдә хатип минем остаз булды. Ну, ансы ни дәрәҗә остаз булгандыр, ләкин монда менә шушы безнең әдәбиятны, хәзерге әдәбиятны, бигрәк тә Башкортстанда яшәгән башкорт татар шагыйрьләрнең иҗатларын белүдә Рәдиф үзе минем остаз булды. Димәк, сезнең даирәдә, сезнең әйләнә тирәдәге якты күңелле кешеләргә ишарат. Бу Аллаһ Тәгалә бүләгеме? Әйе, мин аны уйлыйм, менә безнең аның Рәдиф белән сөйләшкәндә безнең теге базарда фәлән бәя, түгән бәя, ан түгел без әдәбият хакында сөйлә. Без менә шундый үзебезнең милләтнең язмышы хакында сөйлә. Безнең шул тема. Субханаллаһ. Без Рәдиф абый белән дә шулай ук якын таныш, аның Одиссея дигән әдәби спектаклендә чыгарган идек әле. Без Кәлеп берләшмәсе белән берлектә шуңа күрә. Кәлеп мин карый алмадым. Әйе, аның иҗаты белән шулай ук без бик якыннан таныш һәм яратабыз. Менә үзегезгә һәм башка кешеләргә нинди таләпләр куясыз, Хатип абый? Сез үзегез бик таләпчән кеше бит, үзегезгә. Мин булай. Мин тәртипне яратам. Ничек кенә менә дөнья булгаур булса да, ничек кенә тәртип булсын. Тәртипне иң әүвәл үзеңнән башларга кирәк. Менә нейлә ул кай вакытта әйтәләр формализм дип. Формализм да түгел. Мәсәлән, дәрес фәлән вакытта башларга тиеш. Мине бер кайчан да соңга калган булмады. Һәм дәресне теге фәлән вакытта битергә. Я булмаса фәлән җиргә барырга вакыт әйткән синкә үтәргә. Мин инде теге дөньяның төрле булгач соңга калырга мөмкин мин запас беләли. Менә шул тәләпчәнлек тәртип дигән әйбер. Нидән? Үз үзеңнән. Кешегә түгел. Менә нидә Коръанда да әйтелгән бит инде ул. Менә без хәзер тегеннән инде кимчелекне башкаларына эздибез без. Менә аның минем балам белми икән татарча, менә урыс мәктәбендә укыган фәлән. Аннан түгел, әйе, шулар гаепле. Аннан Мәскәүне гаеплибез, башка иң әүвәл үзебездән эзләргә кирәк. Менә шушы ягына андый-мондый була икән, мин үземнән эзлим. Димәк, мин моны эшләп бетерә алмаганмын. Андый яклар шактый гына. Менә шушы яктан.
Ondan соң хәзер бер нидә сүз мин нигә сүз бирәм икән үтәргә тырышам мин. Ни дәрәҗәдә бардыр инде вәгъдә, тиге вәгъдә имам дип әйтәләр бит ул ягыннан. Ondan соң хәзер мин яратмыйм нидә мин үзем шактый туры сүзле кеше. Туры сүзле мин тиге кирәк икән таләпчәндә һәм шушы туры сүзле безнең заманда ул шактый кыйынлыкта китерә бу миран ул үзеңә дә төшә. Ләкин нигә әйтергә кирәк? Иште тиге ачу саклауны мин яратмыйм. İşte менә кай вакыт кеше бер төрле сөйли, икенче төрле гамәл кыла, диген мөнафиклык дигән ул элек. Мөнафиклык диге 200лек. Менә шуны минем җинем сөйми. Кешенең диге үне мин үзем ишимдәге тышымда дигәндәй, шушы инде фәлән яшкә җитеп тә ул сифатына аерылмадым. Гәрчә андый формада яшәү кыен булса да. Әйе, рәхмәт. Хатиба бабай әйтегез әле, кеше югарырак үрләргә менгән саен гадиерәк булырга тиешме? Юк, ул тиешлектән түгел, ул югарырак аны югарымы, түбәнме икән, менә югары менгән саен дип инде теге тормыш арткан саен, синең дәрәҗәле арткан саен үзеңнең әле шактый белмәгәнең беләсең. Мин менә университетта эшли башлаган вакытта, хәзер инде 3 ел ярым районда эшләп килдем бит, мин теге ниләрдән бөтен системада бит эшләгән кеше, мәктәп директорлары, партия оешма секретарлары, мине бүген иртәгә райком секретары дип куярга җиргә йөргән җирләрдән киттем бит мин. Хәер, миңа бирделәр, мин нигә юнеп белмим. Хәер, студентлар алдында инде белгән булып кыланасы килә. Әранда менә мин хәтерлим, каршыда утыралар менә Тәүфик әйдиләр, Җәмил Зәйнуллин аранда. Аннан теге алар инде бура шул тикле тәнкыйди, алар алдында барсында белгән кебек күренергә тырышасың. Аннан еллар узган саен кара мин әле белмим икәнсе. Хәер, мәсәлән, мин белмим икән, белмим дип әйтәм. Шуңа күрә менә ул ниләрнең белү дигән әйбер инде ул сине белгән саен белмәгәннең арта бара. Күрә башлыйсың. Һәм бу сине үзеңнән үзең фәлән син гади булырга тиештән түгел, тормыш менә шундый ситуация сине гади булырга үзеңнән үзе итәрә дип уйлыйм. Ялышамдыр бәлкем. Бөтен кеше дә шулай яши микән? Ансы инде икенче мәсьәлә. Ансы инде кеше. Ләкин сез нинди генә югары дәрәҗәләргә ирешсәгез дә шундый гади булып калгансыз. Рәхмәт сезгә, Хатиба бабы. Шуның өчен дә биргән белемнәрегез өчен, милләтебезгә хезмәт иткәнегез өчен, милләтебезгә киләчәк буыннарга менә шундый зур мирас калдырганыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау булыгыз, сезнең белән саубуллашыр вакыт. Рәхмәт, менә шундый әңгәмәгә чакырган өчен инде әле үземә дә менә күңелле булып китте. Һәм инде менә Резидә үзеңә менә минем дә студент чагымнан да беләм. Аннан тыш сәхнәләрдә күзәтәм. Бик матур булай, һәр бер ниендә, һәр бер публика алдында матур итеп сөйлисең, җырлыйсың, башкарасың. Ходай Тәгалә менә моның өчен нәрсә сәләтле биргән, алга таба да шулай булып кал. Амин. Куанып. Амин. Бик зур. Укучы, тамашачы куанып торсын. Амин. Рәхмәт, Хатиб абый, исән сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән дә саубуллашабыз. Бүген безнең кунагыбыз Хатиб абый Миңнегулов булды. Исән сау булыгыз.